Кадерле дуслар, инде билгеле булганча, 17 ноябрь көнне шәһәребезнең Мир кинотеатрында көндезге сагат 4-тә сез яратып өлгергән өлкәбездә генә түгел, Россия күләмендә танылган Кояш татар җыры халык ансамбленең гаилә елына багышланган концерты булачак. Дорогие друзья, 17 ноября в 16 часов народный ансамбль татарской песни «Кояш» приглашает всех в кинотеатр «Мир» на свой концерт, посвященный Году семьи. Алдан хәбәр иткәнебезчә, концертыбызга иң күп булып килгән туганнар, тумачалар, кодалар, кодачаларны Нургалиев Равил Рамилевич җитәкчелегендәге Киров өлкәсе татар конгрессы әзерләгән кыйммәтле бүләк көтә. Самую большую семью, пришедшую на концерт, ждет ценный подарок от Конгресса татар Кировской области под руководством Равиля Рамилевича Нургалеева. Сер итеп кенә әйтәм, шулай концертка килүчеләр арасында иң озак бергә тигезлектә яшәүче парлыга һәм иң күп балалы гаиләгә дә бүләк булачак. Концерттан соң рәхәтләнеп биебез. Күңелле булачак. Килегез. Добро пожаловать!